Чираттагы хәдис ан Ибни Умар. Кала тафа Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям аля рахилатихи аль-Касва яум аль-Фатхи. Ибн Умардан хәбәр ителә, бер вакыт Аллаһның илчесе үзенең Хасва исемле дөясенә атланып Кагбатулла тирәли таваф кыла. Кагбатулла тирәли таваф кыла һәм бу э, Мәккәне ачкан Мәккәне ачкан көн була. Мәккәне ачкан көн була. Васталама рукна би михҗатихи һәм ул кара ташка килеп җиткәч, үзенең бәләкәй генә сөңгесе белән кара ташка тидерә, кара ташка тидерә, кулы белән түгел, нәрсә белән? Сөңгесе белән һәм тавафын дәвам итә. Һәм тавафын дәвам итә. وما وجد لها مناخا في المسجد حتى أخرجت إلى بطن الوادي فأنيخت. Һәм шуннан соң ул дөясен Кагбатулла тирәли дөясен бәйләп куярга урын таба алмаганнан соң, аның дөясен үзәнгә апчыгып бәйләп куялар. Үзәнгә апчыгып бәйләп утыртып куялар. Һәм шул вакыт сумма хамидаллаха ва асна галәйхи сумма кал һәм пәйгамбәребез саллаллаһу галәйхи ва сәлләм Аллаһны мактап, аңа мактаулар әйтеп, шундый сүзләр әйтә. Фә инналла әмма бәгъд әйюһән нас фә инналлаһа кад азхаба анкум уббиятал җахилия. Һәм пәйгамбәребез әйтә, Эй кешеләр, ди, эй кешеләр, ди. Чынлыкта Аллаһ сездән җаһиллек чорында булган тәкәбберлекне алды, ягъни тәкәбберлектән азат итте. Әннәсу раҗулән, кешеләр ике төркемгә бүленә. Бәррун такиюн кәримун аля раббихи. Аллаһ каршында игелекле, тәкъва һәм хөрмәт, хөрмәтле. Вә фаҗирун шакыйюн хайин хайинун аля раббихи. Һәм Аллаһ каршында намуссыз, бәхетсез һәм Аллаһның нәфрәтен чыгаручылар. Сумма тәлә һәм шуннан соң Аллаһның сүзләрен әйтә, ягъни Коръәннән аят укый. Я әйюһән насу инна халакнакум мин закарин ва унса ва җәгалнакум шугубан ва кабаиля литаарафу. Эй кешеләр, ди. Аллаһ Субхану тәгалә әйтә. Эй кешеләр! Чынлыкта без сезне ир затлар итеп һәм хатын затлар итеп һәм коб, э, коб, ягъни кавым, ягъни халыклар итеп яраттык бер-берегезне белер өчен. Хәтта кара аль-аят сумма кала акулу хаза вастагфируллаха ли ва лакум. Һәм шуннан соң әйтә, Мин бу сүзләрне әйтәм, ди, һәм сезнең өчен, пәйгамбәребезнең өчен әйтә инде, һәм сезнең өчен, һәм үзем өчен Аллаһтан гафу сорыйм, ди. Аллаһтан гафу сорыйм, ди. Шушы хәдистән чыккан файдалар. Беренчесе, атланып эри торган хайванга атланып таваф кылырга рөхсәт ителүе. Ягъни тавафны Кәгъбатулла тирәли җәяү кылырга ярый, шулай ук хайванга атланып, мәсәлән, атка я дөягә атланып кылырга ярый. Һәм шулай ук бүгенге көндә хәтта вертолетларга утырып тагын таваф кылалар. Вертолетларга утырып тагын таваф кылалар. Икенчесе, икенчесе кара ташка таяк шикелле берәр нәрсә белән тидерү. Ягъни без белгәнебезчә, таваф кылганда кара Кеше кара ташка, ягъни таваф кылуның сөннәте булып тора, кара ташны мөмкинчелеге булса үбү, үбә. Я инде кулы белән тидерә, я инде кул белән тидерә алмаса, шулай ук таяк белән тидерә ярый. Ә инде таяк белән тидерергә мөмкинчелеге булмаса, ерактан кулы белән тара ташка, кара ташка кулы белән күрсәтә. Һәм шушы вакытта, ягъни үпкәндә, я инде тидергәндә нинди сүзләр әйтә? Бисмилләһ, Аллаһу әкбәр, я инде Аллаһу әкбәр генә дип әйтә. Һәм шулай ук э, пәйгамбәребезнең сөннәте була, әгәр кеше кул белән ташка тидерә икән, шушы кулны үбү. Ягъни кул белән ташка тидерә икән, кулын үбә. Я инде таяк белән ташка тидерә икән, кара ташка, шушы таякны үбә. Ләкин әгәр дә ерактан кулы белән кара ташка гына кулы белән күрсәтә икән, бу вакытта кулны үбергә кирәк түгел. Хаҗ кылган кеше, я инде гомрага килгән кеше күрә, бүген күп кеше таваф кылганда кулы белән э, кара ташка таба юнәлтә дәген, Аллаһу әкбәр дип әйтә дә кулларын үбә башлый. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел. Әгәр дә кара ташка тидерми синең кулыңны, бу очракта кулны үбергә кирәк түгел. Кулны үбергә кирәк түгел. Шулай ук кара ташка кара ташны үбү, я инде кара ташка кул белән тию ул сөннәт гамәл. Ваҗиб тә түгел. Ул сөннәт гамәл. Әгәр синең кара ташка мөмкинчелең юк икән керергә, калдыр. Аллаһу акбар дип әйт тәген, тавафыңны дәвам ит. Ә инде кешеләрне этмичә, кешеләргә золымлык китермичә кара ташка килергә мөмкинчелең бар икән, бу вакытта әлбәттә инде бу сөннәтне үтәргә кирәк. Кызганычка каршы бүген күрәсең, кешеләр сәгатьләр буе кара таш янында торып, бер-берсен этеп, бер-берсе белән сугышып, хушышып кара ташны үбергә телиләр. Сөннәт гамәл үтәр өчен үзләренә гөнаһ алалар. Сөннәт гамәлне үтәр өчен үзләренә гөнаһ алалар, кешегә золымлык китерәләр, бер-берсен этәләр, сугышалар, начар сүзләр әйтәләр. Хәтта күрәсең, ир кешеләр үзләренең хатын-кызларын шунда ир-атлар арасына алып кереп, кара ташны үптермәкче була. Кара ташны үптерергә тели. Һәм күрәсең, шунда хатын-кызның яулыклары салына, шунда ир-атлар арасында буталышып, тыгызлашып шунда басып торалар. Бу әлбәттә дөрес түгел. Дөрес түгел. Әйткәнебезчә, сөннәт гамәл үтәр өчен кеше үзенә гөнаһ ала. Гөнаһ ала. Шуңа күрә, әгәр э, кешегә золым китермичә кара ташка килергә мөмкинчелең бар икән, бисмилла. Килергә юк икән, ерактан гына кулың белән күрсәтәсең дә бисмиллаһ, я инде бисмиллаһ, Аллаһу э, Аллаһу акбар, я инде бисмиллаһ, Аллаһу акбар дип әйтеп, тавафны дәвам итәбез, дәвам итәсең. Шулай ук э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдистә әйтте, кешеләр ике төркемгә бүленә дип. Кешеләр ике төркемгә бүленә дип. Беренчесе Аллаһ каршында, беренче төркем Аллаһ каршында игелекле, тәкъва һәм хөрмәтле, икенчесе кеше инде кешеләр Аллаһ каршында намуссыз, бәхетсез һәм Аллаһның нәфрәтен уятучы кешеләр. Һәм бу сүзләрнең мәгънәсе, кайвакытта, мәсәлән, ниндидер кешеләр арасында түбән дәрәҗәле, абруе булмаган кеше булырга мөмкин, ләкин аның Аллаһ каршында дәрәҗәсе югары булырга мөмкин. Һәм киресенчә, кешеләр арасында, мәсәлән, ниндидер кеше, аның абруе зур, дәрәҗәле, ләкин ул Аллаһ арасы, Аллаһ каршында бәхетсез кеше, намуссыз кеше, Аллаһ аны күрә алмый торган, нә Аллаһның нәфрәтен уятучы кеше булырга мөмкин. Шуңа күрә беркайчаннан, әйткәнемчә, беркайчан да кешегә чирканып, беренче күрү белән кешегә, аның э, тыш кыяфәтенә карап, кешегә чирканып, өстенлек, өстен карарга ярамый. Бәлки ул синең алдында, синең алдында ниндидер түбән кеше булып күренсә дә, Аллаһ каршында югары кешедер. Хәтерлисезме, э, бер хәдистә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдистә, э, бер вакыт бер хатын-кыз, бер хатын-кыз үзенең баласы белән басып торганда, бәләкәй күкрәк баласы белән басып торганда, э, бер кешене күрә бу хатын-кыз. Атта баручы атланып, шундый матур киемле атта атланып бер кеше бара. Бай кеше. Һәм бу хатын-кыз бу кешене күреп әйтә, "Эй Аллаһ, ди, минем улымны дагын шундый кеше ит, ди. Минем улымны да шушы кеше кебек ит, ди. Һәм бу бала, бәләкәй бала сөйләшә башлый. Я Аллаһ, ди, мине бу кеше шикелле итмә, ди. Шуннан соң бу хатын күрә ниндидер хатынны алып баралар. Ниндидер хатынны үтерергә дип алып баралар, бәйләп, аны бәйләп, гаскәрләр үтерергә дип алып баралар ниндидер хатынны. Ягъни ниндидер кешене, ир кешеме, хатын кызмы. Һәм бу хатын бу кешене күреп, гаҗәпләнеп әйтә, "Эй Аллаһ, ди, бер үк минем баламны шушындый хәлгә төшерә күрмә, ди, шушындый кеше кебек итә күрмә, ди. Һәм шушы бала үзенең э, шушы сабый бала сөйләшә башлый һәм әйтә, "Эй Раббым, мине шушы кеше кебек ит", ди. Эй Раббым, минем шушы кеше кебек ит, ди. Шуңа күрә э, кеше ниндидер кешеләр арасында түбән булса да, ләкин аның Аллаһ каршында дәрәҗәсе бөек булырга мөмкин. Һәм киресенчә инде. Аның дәрәҗәсе булса да, ләкин Аллаһ каршында аның дәрәҗәсе түбән булырга мөмкин.